Исәнмесез мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без бүген Азәрбайҗан халкының гармоны турында сөйләшербез. Башта Азәрбайҗан Республикасы турында бераз мәгълүмат. Азәрбайҗан рәсми исеме Азәрбайҗан Республикасы яки Азәрбайҗан Җөмһүрияте Кавказ арты регионының көнчыгыш өлешендә Каспий диңгезенең көнбатыш ярында урнашкан дәүләт. Төньякта Россия, Дагестан һәм Гырҗызстан яки Грузия белән, көнбатышта Әрмәнстан һәм көньякта Иран белән чиктәш. Халык саны 10 миллионнан артык. Дәүләт теле Азәрбайҗан теле. Азәрбайҗанның төп өлеше зур һәм кече Кавказ тауларының көньяк-көнчыгыш өлешендә урнашкан. Milli oyun kuralları milli дип атала чөнки алар башка халыкларның oyun коралларыннан аерылып тора. Инде менә Азәрбайҗанның аккордеоны безнеңчә гармон була инде, башка гармоннардан аерылып тора. Әйтегез әле, хәзер бераз тарихына да күчик. Без беләбез, гомумән гармон ул металл телле, күрекле, тынлы музыка oyun коралы. Кайын килеп чыккан соң бу Азәрбайҗан гармоны? Biz bilәбез, иң беренче аккордеон Кытайда уйланып чыгарыла, төймәле гармон 1822 елда Кристиан Бушман тарафыннан уйланып чыгарыла. Инде 19 гасыр башында 1830 елда Тулыда беренче диатоник гармон уйланып чыгарыла. Аның төймәләре бар тик ак төстә генә була, ак төстә. Кадәр 10-15 ел эчендә шушы гармоннар Россиядә торалар һәм инде Азәрбайҗанга үтеп керә. Беренче гармоннар ул милли музыка oyun коралы буларак түгел, кайдыр урамда йөргәндә башка oyun коралы белән кушылып уйналына торган булган, ялгыз уйнаганнар, ансамбльдә уйнаганнар. Инде соңрак шушы oyun коралы милли oyun коралы буларак кирип китә. Беренче булып Азәрбайҗанда яшәүче итекче Гусейн аккордеонда уйнаучы буларак танылына. Инде аның улы, итекче Гусейнның улы Кербәләй Латиф, ул инде Азәрбайҗанда гына түгел, Кавказда, хәтта Иран илләрендә танылган музыкант буларак билгеле була. Инде 20-нче гасыр ахырында Азәрбайҗан аккордеончылары заказы буенча берничә уңышлы реформадан соң аккордеонның яңа төре булдырыла һәм инструмент Азәрбайҗан аккордеоны исемен ала. Менә шуннан башлап инде милли oyun коралы буларак билгеле була. Билгеле булганча Азәрбайҗаннар хәтта безнең менә Казанда җитештерелгән гармоннарда үз вакытында уйныйлар иде. Хәзер инде шушы гармонның ак төймәләре генә түгел, кара төймәләре бар. Инде ул аккордеон, милли аккордеон буларак билгеле. Бас ягында үзенчәлекле шулай төймәләр, ул тониканы тотырга ярдәм итә, музыканы бизәргә ярдәм итә. Хәзер сүздән музыкага күчик. Хәзер мин сезгә 19-нчы гасыр азагында барлыкка килгән фольклорга игътибар итәргә тәкъдим итәм. Бу романс, шәһәр романсы, Баку романсы. Бу романсның тарихы шундый. Бер егет, шәйханәдә эшләүче егет, кызга гашыйк була. Ләкин ул кыз бай гаиләдән, егет ярлы гаиләдән. Аның мәхәббәте игътибарга лаеклы булмаячак. Шуңа күрә ул шундый бик кызыклы романс уйлап чыгара, сүзләр дә бик кызыклы. Әйтегез әле башта бу җырның бер өзеген тыңлап китик. Бу романсны башкара Рәшит Бейбутов. Урамнарга су сиптем дип атала. Gelsin ele geçsin ele
Гашыйк булган кыз узганда, тузаннарны басыр өчен урамнарга су сиптем. Һәр көнне узсын сөйгәнем шушы урамнан дидем. Безнең арада сүзләр юк. Самавырга күмер салдым, салдым стаканга шикәр. Шул кадәрле әче вә татлы мәхәббәт дигән хисләр. Менә шундый бик кызыклы романс. Хәзер шушы ук романсына аккордеонда Нажаров Рамин Фәйик улы башкарачак. Бу егет Бакуда туган, хәзер шулай туры килде, ул Казанда яши, Казанда эшли. Әйдәгез әле бергәләп тыңлап китик. Менә шундый романс, шундый гармон, аккордеон. Сезгә ошадымы? Менә бит никадәр үзенчәлекле милли музыка уен кораллары. Бүгенгә сәхифә ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.